14 көн ішінде тал шыбығыдай бил ясарга ярдәм итәм. Аналык белән суларга өйрәтәм. Кыскасы, Сәлем, бу чыгарылышта Ногинскта газ шортлауы корлыган саткан өчен әбиләргә штраф һәм Казан кафесында янәдән күпләп агулану. Хәзер таврак. Казанда Кремль урамында урнашкан Эклер кафесында йомырка пашот ашап 20 кеше агуланган. Ягъни аларга сальмонеллез диагнозы куйганнар. Агуланучылар һәм хастаханәдә ятучылар арасында әлеге кафеның персоналы да бар. Хәзер алар барысы да дәваланалар. Тикшеренү эше бара һәм әлеге кафеның Кремль урамында урнашкан ноктасы суд эше тәмамланганчыга кадәр үзенең эшчәнлеген туктатып торачак. Бу персоналның һәм администрациянең зур хатасы һәм алар моның өчен җавап тотарга тиеш. Һәм белүемчә, бу урын Эклер Казанда күпләрнең яраткан урыны. Шундый инста иртәнге ашлар, фотога төшерү өчен шундый ниндидер Париж атмосферасы, тәмле десертлар һәм минем үземнең дә анда булган бар, матур, тәмле, ис китәрлек түгел ди. Барысы да яхшы инде. Нормально. Һәм мондый хәл килеп чыгуы моңсу, әмма барысы да яхшы якка үзгәрер дип ышанасы килә. Тик минем менә шундый сорау туа бу ситуацияга бәйле. Ни өчен еш кына менә шундый массачыл рәвештә агулану очраклары шундый чагыштырмача кыйбатлы урыннарда була? Мисал өчен, 1-2 айлык Мори ресторанында шундый хәл булды. Кешеләр күпләп агуландылар. Адым сайын ниндидер шаурма нокталары, ашханәләр бар, аларда андый очраклар булмый. Әллә була торып та алар масса күләм мәгълүмат чараларына чыкмыймы? Шундый массачыл агулану очраклары. Әллә чынлап та андый урыннарда санитар гигиена кагыйдәләрен бик шулай җитди тәртиптә тоталармы? Яисә инде миндә өченче вариант, шаурма нокталарында еш тукланучы кешеләр, вакланып тормыйм инде, 100 сумга ашадым инде ул шаурманы, ярар, паташмыйм инде аның белән диләр дә барып тормыйлар. Заявление язмыйлар дию миндә. Ә мондай кыйбатлырак җирдә ашаучылар, мин моның өчен, мин бу йомырка өчен 450 сумны бирдем, мин ахырга кадәр барачакмын дип әйтәләрме? Кызык, сез ничә уйлыйсыз? 8 сентябрь көнне Ногинск шәһәрендә газ шортлауы була. 7 кеше үлә һәм берничә кеше хәзер хастаханәдә. Хәрабәләр арасыннан әле дә эзләү, тикшерү эшләре бара. Беренче версия буенча фатирда газ шортлауы барлыкка килгән фатирда яшәүчеләр җылыныр өчен газны ачкан булалар, сөндерергә оныталар, иртән уянгач утны кабызган вакытта көчле шортлау килеп чыга һәм шундый хәл була. Күпме кеше анда үзенең әти-әнисен, баласын, якын кешесен югалта һәм бу игътибарсызлык, саксызлык аркасында килеп чыккан кутушкыч хәл. Һәм монда син гаепле, син гаепле түгел дип төртеп күрсәтеп әйтеп тә булмый. Ул шортлау килеп чыккан фатирда яшәүчеләр хәзер инде исән түгел. Әмма менә миндә нинди сорау туа? Нигә кешеләр җылыныр өчен газ кабызырга мәҗбүр? Менә ул җылыту сезонын ачу һәм ябуга бәйле минем шулкадәр башымда буталчык. Ни өчен ул нәкъ менә октябрьдә башланырга тиеш? Мин аңлыйм, ул бик масштаблы, бик катлаулы, зур, авыр процесс. Анда барсын бергә централизован эшләтеп җибәрер өчен бик зур көч кирәк. Мин анысын аңлыйм. Тик миңа шулай тоела, әйтерсең, менә ул җылыту сезонын башлап җибәрү һәм ябу стандартлары ниндидер борынгы заманнан килә. Һәм пофиг, что хәзер анда сентябрьдә инде 2 атна китте салкынлыкка. Ул һава торышын прогнозлаучы кешеләр, метеорологлар нәрсә белән шөгыльләнә соң? Алар менә сезгә әйттеләр бит инде, салкын булачак дип. Нәрсәгә аларның сүзләрен игътибарга алмаска? Менә бер атна салкын булды, икенче атна салкын китте. Юк, безнең октябрьдә дигән икән, октябрьдә булачак. Нәрсәгә ул стандартларны бүгенге көнгә туры китереп үзгәртеп эшләмәскә? Һәм икенче сорау, ни өчен фатирларда газ таралуны белдерә торган сигнализациялар куймаска? Акча баштан ашкан илдә. Моны эшләү шулкадәр катлаулы микәнни? Һәм менә шундый мәгънәсез үлемнәр килеп чыгуы, бер генә түгел, еш кабатланып торуы бик моңсу. Акча бар бит, акча менә Чаллыда 79 яшьлек әбигә 3000 сум штраф килгән. Башта моның нәрсәгә икәнен белмиләр, соңыннан ачыклана. Июль аенда әби үзе үстергән карлыганны саткан була базарда 500 сумга бер чиләген. Һәм шунда сатып утыручылар янына, бөтенесе янына да килеп 5 кеше, иратлар һәм хатын-кызлар әлеге сатып утыручылардан исем фамилияларын һәм торган урыннарын язып алалар. Үзләре бер нәрсә дә аңлатмыйлар һәм шулай кайтып китәләр. Менә шуннан соң
сентябрь айында нәрсеге сұрағаннары ашыклана, әбиге 3000 сумга штраф килә. Бу турыда бу кызның әбисе социаль шелтәрләргә язып чыкканнан соң прокуратура моны тикшерәчәге билгеле булды. Һәм миндә менә шундый сорау барлыкка килә. Гомумән мин менә жылыту сезонына бәйле башыма сыймаган, аңламаган кебек, мин менә бу штрафлар системасын һәм законнар системасын да бик аңлап бетермим. Әгәр дә менә шулай ниндидер кешеләрнең килеп штраф сугып китүләре законсыз икән, ни өчен алар менә шулай эшләп йөриләр? Беренче сорау. Һәм менә минем ишеткән бар, Собада ниндидер апа бар дип, ул ширемнәрнең ишек алдында, капка төбендәге ширемнең биеклеген үлчәп йөри дип, һәм ничәдер сантиметрдан артса штраф салып китә дип. Нигә ул апа Собада бар, мәсәлән, белмим, Әтнәдә юк, яки башка районнарда юк. Һәм ни өчен башка районнарда булмаган апа Собада барлыкка килгән? Бу нинди самоуправство менә? Мин гомумән бу апага гына бәйләнеп әйтмим. Мин просто менә ниндидер мантыйкый нәтиҗәгә чыкмакчы булам, менә бу штрафлар һәм законнарга бәйле. Әгәр дә инде бу кешеләрнең шулай штраф сугып йөрүләре законлы икән, ни өчен аны прокуратура хәзер тикшерергә булган? Кыскасы, ниндидер кабыргасы, сөяксез законнар, штрафлар кебек, менә син шунда утырганга без сиңа штраф сугабыз. Ну, әгәр дә син бу турыда социаль шелтәрләрдә сөйләп, иҗтимагый резонанс куптарасың икән, ну, без моны прокуратура белән тикшеребез. Бу кайсы якка бурыласың бу? Мин менә шуны аңлап бетә алмыйм. Һәм миндә бәлки мин законнарны бик начар аңлыймдыр, алай булса әйтегез, гүзәл, син белмисең, чынлыкта менә булай барысы да тәртиптә дип аңлатырсыз, әгәр дә мин дөрес сөйләмим икән. Тик минем күз аллавымча законнар һәм штраф системасы максималь гади булырга тиеш. Чөнки ул халык, иң беренче чиратта халыкка килеп терәлә торган әйбер, ул халык үз өстендә тоя аларны. Һәм шундый буталчыклар кеше үзенә нәрсәгә штраф килгәнен аңламый. Аннан соң прокуратура тикшерәбез дип әйтә. Кыскасы, аннары әбиләрнең акчасы бик каты артыр дип борчылалар бит инде. Ул салым инспекциясының бөтенләй эше бетсә, ну, тикшерегез әнә Инстаграмда, ТикТокта меңләгән инфо-цыганнарны, алар шул кадәр күп, алар адым сайын үзеңне табарга ярдәм итәм, үзеңнең эчке энергияңны, эчке хатын-кыз энергиясын чыгарырга ярдәм итәм, 14 көн эчендә тал чыбыгыдай бил ясарга ярдәм итәм, аналык белән суларга өйрәтәм, һәм башкалар. Нишләп менә аларны тикшермиләр? Алар көн сайын су силәп, халыктан акча алып, акча эшләп яталар. Андый очракта салым инспекциясы бер нәрсә дә күрми. Әллә мин аңламыйммы, һәм бу вы не понимаете, это другое. Бу хәбәрләрне сөйләгәндә бераз башым кайный башлады. Хәзер бераз тынычланып алабыз. Камчаткада бер төлке сәяхәтчеләрнең камерасын электреп йөгергән, шапкан дип әйтик инде. Һәм менә шулай просто яннарында торган камераны электергән дә киткән, һәм ул вакытта камера кабынган булганмы, әллә ул электергәндә ялгыш кабызганмы, менә шулай төлкенең йөгергәнен күрә аласыз. Менә шундый әрсез прикольный төлке. Һәм икенче бераз сагышлы, әмма матур, яхшы хәбәр. Ногинскта шартлаудан соң 10 сәгать узганнан соң хәрабәләр арасыннан псине табып алалар. Исән-сау, аның барысы да яхшы. Карагыз, аны ничек сабый кебек кочаклап, чорнап тоткан, һәм шушы псине кадерләгән кебек сезне дә кадерләүче кешеләр булсын. Менә шундый теләк сезгә. Һәм атна җыры безнең гауга төркеменең нинди рәхәт җыры. Үзегез нәрсәләр тыңладыгыз, бу хәбәрләргә бәйле фикерләрегез нинди, языгыз, бу видеоны дусларыгызга җибәрегез, лайк куегыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Alar yığıradı, alar yığıralar biz yığıradı. Nindi rahat kışın bulga şorna kalırga, nindi rahat kışın bulga. Biz sataşabız, alar sataşadı, alar sataşalar biz sataşadı. Nindi
rahat kışın bulgaç örnek olurga Mindi rahat kışın bulgaç